قال عليه الصلاة والسلام <applause> بغمبر صلى الله عليه وسلم اتا إذا فزغ أحدكم, أحدكم من النوم فليقول أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وغقابه والشر غباده ومن همزات الشياطين وأن يخضرون فإنها لن تدر تدره تدر Әгәр бирергез түннә куркып уяна икән, мен Аллахның ашуыннан, дахшатыннан, хаманың гъозабыннан, кулларының явызлыгыndan, шайтанның нашарлыгыndan, ягъни уасвәсәсенең һәм аларның борлыгыннан Аллахның тулы, гомель булган сүзләренә сыйнам дип әйтсәң. Һәм әгәр дә да ул бу сүзләрне әйтсә, бу төш аңазыган бу аңа зыян китермәячәк һәм шулай ук безнең белән укыдык төш күрәсең икән аның турыда башкаларга сөйләргә ярамый